Ягътибар biz бүгінгі күнде татар әдебі деп кімні саный алабыз? Татар тілінде генә иҗат итү өченме? Әллә инде татар милләтеннән булып, ләкин язу теле, рус теле булган кешене дә без татар әдибе дип саный алабызмы? Без бүгінгі көндә татар әдәбияты, татар әдипләренең саны 350-гә якын дип әйтәбез икән, аның якынча бер 50-се рус телле язучыларыбыз. Монда ике яклы булырга мөмкин. Автор үзен кем итеп тоя. Әйбет. Иң мөһиме монда. Әгәр дә кеше нинди телдә генә язмасын, аның рухында бар икән шул татарлык. Ул барыбер әсәрдә дә сизелә. Һәм икенче момент монда миңа калса бик мөһим. Без татар әдәбияты генә түгел, Татарстан әдәбияты турында да сүз алып барабыз монда. Русча яза торган балалар Татарстаннан чыгып, Татарстан турында язып, Татарстанны таныта икән, ник без аларны читкә кагарга тиешбез. Аларны анда кабул итәләрме әле юкмы, икенче мәсьәлә. Бу теге катнаш никахтан туган бала шикелле була инде. Ни өчен без аларны читкә тибәрергә тиеш? Бәлки аларны үз рухыбызда үстерергә кирәктер. Милли мәсьәләләрдә татарныкы татар түгелме дигән сорауларда әгәр дә син шикләр куясың икән, әгәр дә милли мәсьәлә ул шикләр кую, рамкалар кую турында икән, минемчә ул дөрес түгел. Милли мәсьәлә һәм татарлык ул булырга тиеш төрлеләндерү турында. Рус телендә язылган әсәрләр, алар бәлки искәрмә рәвешендә инде татар әдәбиятының бер өлеше буларак каралырга хокуклыдыр. Монда инде тел, татар әдәбият белгечләре, әдәбият галимнәре бу сорауны киңрәк ачып, бер критериялар булдырырга тиеш икән инде. Мисал өчен әйткәнемчә, башка республикаларда теге телләрнең кулланылышы шактый зур каршылыкка очраган булай диләр. Менә шул ук Мордовиядан килгән коллегалар икесе дә бер фикерне әйттеләр. Бездә бүгенге көндә үзебезнең милли телдә язучыларның саны юк дәрәҗәсендә. Ягъни алар хәзер рус телендә иҗат итүче, ләкин мукша һәм әлеге ирза телендә милләтеннән булган әдипләрне Мордовияның милли әдәбияты вәкиле дип саныйлар.